районында екен. Қысқа ғана өзіңіз турынан айтып жіберсеңіз, сұрасын. Мен Медибаев Наил Минрахманұлы болам. Тумышым белән Самал өлкәсе Шинтал районы Татар Әбдеке авылыннан. Иә. Түбән Камада яшәдем, Красный Ключтә, Түбән Кама районы, Кама буенда 42 ел артыга яшәдем. Хәзер инде 5 ай Чаллыда яшим. İnşallah. Зәптә яшим. Зәптә. Қайсы комплекс? Нешенші комплекс? 17-дә 13. Иә, білемін Зәптә. Отырдым мен, редакцияда эшләдек. 17-дә 13. Шәһәр газетасында. 1-нче квартир. Бұл иптәш кім була, неге улда? Уйнады бит. Мен Мамадышев. Мамадышев. Нәрсә хәзер нинди көйләрне, моңларны яратасыз уйнарга? Халыкчан көйләрне. Әйдәгез. Рәхим итегез. Күрәсем Курайда да, Унимниләрдә дә, Сарайда не. Әйдәгез, менә дарак сөйләшә әйтмәскә не, кешеләргә. Менә син уйларыңда нәүчәм итәлмисең? Не, менә баянда булса, мин аны компаниягә әйтә алмыйм, нәүчәм монда итәлмәсең. Tav atqanda. Santovaçki versin. Мына bu indi специалист, конечно, min самоучкана. Но ярып уни алам мына биләрне. Аларны да конечно зон кояр, шин текстне. Алтыкта не. Мына газеттен бит бамы. Әттем дә, мәтәм скалай истәп кеше мәтәм